Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Руслан Харисов. Олга таба кайбер темалар турында. Шолыда домофоннар өчен түләү үзгәрәчәк. Шолы халкы әлеге яңалыкка ничек карый? Яр Шолы юнәлешендә транспорт хәрәкәте шикләнде. Биредән нинди эшләр алып барыла һәм хәрәкәтне кайчан ачарлар? Фасадларны жылыту, түбә яңарту. Яр Шолыда торак фондын капиталь ремонтлау тәмамланып килә. Шолыда домофоннар өчен түләү үзгәрәчәк. Әлегә сумма үзгәрми торган итеп билгеләнгән. Әмма 1 октябрьдән исәпләү фатирының квадрат метрына бәйле булачак. Бу хакта матбугат конференциясендә башкарма комитет җитәкчесенең беренче урынбасары Илья Зуев хәбәр итте. Шолы халкының яңалыкларга ничек каравы хакында хезмәттәшебез белде. Причем здесь домофон и квадраты, я вообще не понимаю. Домофон — функция открывать двери, соответственно, и закрывать. Шоулар ни өчен домофоннарга хезмәт күрсәтү бәясе квадрат метрларга бәйле булачагын аңламый. Шәһәрдәшләр моңа канәгать түгеллеген яшерми. Алар яңалык гаилә бюджетына сугар дип борчыла. Это же может быть и один человек жить в трехкомнатной квартире. Получается, что на него все свалилось за квадратный метр. Вот абсолютно все. За свет, за газ. Даже вот это вот освещение берется с квадратного метра. Ну, не знаю. Наверное, это неправильно. Раньше вот было, мне кажется, более правильно по числу проживающих в квартире. Ну, допустим, вот я пенсионерка, да, мне это не по карману. Вот я как платила, допустим, я так уж согласна. А если у меня, допустим, больше квадратных метров, почему я должна больше платить, а кто-то пользуется так же, но у него квадратных метров меньше? Домофонга техник хезмәт күрсәтү суммасы фатир майданына бәйле булачак. Шулай итеп 1 квадрат 55 тиен булачак. Бу хакта журналистларга башкарма комитет җитәкчесенең беренче урынбасары Илья Зуев сөйләде. Проведя экспертизу и получив определенный результат, стало известно, что сейчас эта услуга стоит 63 копейки с квадратного метра. Вот, но руководством города принято решение установить оплату 55 копеек с квадратного метра. Әйтик, стандарт 1 бүлмәле фатир милекчекләре домофон өчен 20 сум, 2 бүлмәле фатирларга 27, 3 бүлмәлеләр 35 сумда 60 тиен түләячәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнадинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Яр Шолы юнәлешендә транспорт хәрәкәте шикләнде, ләкин вакытлыча. М7 автоюлында Кама-Аша күпредә Түбән Кама ГЭС корылмалары буенча ремонт башланды. Биредән нинди эшләр алып барыла һәм хәрәкәтне кайчан ачарлар? Лилия Гатина белеп кайтты. Кама-Аша күпер 38 ел элек төзелгән. Соңгы тапкыр проект документлары буенча ул 11 ел элек 2010 елда ремонтланган. Ул чакта йөрү катламын һәм тротуарларны алыштыру белән аерым деформацион урыннар реставрацияләнгән. Шулай ук өлешчә корылмалар буялган. Хәзерге вакытта юл эшләре этаплап алып барыла. Юлчылар юл катламын сүтеп, арада терәкләрне һәм конструкцияләрне ремонтлаячаклар. Шуннан соң юлга һәм тротуарларга асфальт җәю башланачак. Ну, надо делать ремонт. Небольшой уж затор, пришлось подождать. А так все нормально. Пускай делают. Я каждый день почти езжу в Челны. Дорогу ремонтировать нужно. И стояли, в принципе, недолго, 20-30 минут. Зато потом будет хорошее дорожное покрытие. Нормально, мы проехали без проблем. Нисколько времени не потеряли, в принципе. Хәзерге вакытта хәрәкәт ике яктан да бер полосада бара. Күперне ремонтлау 908 миллион сумга төшәчәк. Юл эшләре 1 октябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Дәүләт автоинспекциясе барлык машина йөртүчеләрдән үз маршрутларын алдан исәпләп планлаштыруларын сорый. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Фасадларны жылыту, түбә яңарту. Яр Шолыда торак фондын капиталь ремонтлау тәмамланып килә. Быел исемлеккә барлыгы 120дән артык күп фатирлы йорт эләккән. Бу хакта башкарма комитет җитәкчесенең беренче урынбасары Илья Зуев хәбәр итте. Тулысынча Резидә Шаймарданова материалында. Кайнар һәм салкын су системаларын алыштыру, электр белән тәэмин итү, жылыту шелтәре, лифт яңарту, стеналарны жылыту һәм башкалар. Булар барысы да торак фондка капиталь ремонт ясау барышында башкарылды. Барлыгы 306 төрдәге эш. Әлеге максатларга 1 миллиард сумнан артык акча юнәлдерелгән. Все мероприятия по капитальному ремонту были проведены своевременно, что позволило привести в нормативное состояние большую часть многоквартирных домов, включая кровли, фасады, инженерные системы. На сегодняшний день выполнение строительно-монтажных работ составляет 91%.
Ведется работа по подготовке и подписанию актов в форме КС-2. Илья Зуев билгеләп үткәнчә, капиталь төзекләндерү сыйфаты фатир милекчеләренең контроле астында. Шулай ук ревизияны башкарма комитет, район администрацияләре хезмәткәрләре һәм коммуналь хезмәтләр үткәрә. Моннан тыш 2 спорт объектында яңарту эшләрен тәмамланып килә. Все работы на Ледовом дворце завершаются. Все там нормально. Значит, и завершаем капитальный ремонт объектов на стадионе «Строитель». Юлларны төзекләндерү эшләре дә ахырына якынлаша. Шамил Усманов урамында, Хайр корпорациясында һәм башка объектларда эшләр тәмамлану алдында. Резида Шаймарданова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Зарарлы буяуларсыз һәм консервантларсыз мәктәп туклануы предприятиесендә ата-аналар һәм мәктәп директорлары өчен экскурсия үткәрелде. Аларга белем бирү учреждениеләрендә балаларга бирелүче ризыкны күрү генә түгел, сынап карау мөмкинлеге дә бирелде. Тулырак алдагы материалда. Ревизор буларак укучыларның ата-аналары һәм мәктәп директорлары пешекчеләр 1 сменада 9 тонна аш әзерлиләр. Постоянно в меню внедряем какие-то новиночки. Обычно один где-то раз в квартал, все равно идет изменение по блюдам. Сейчас вот сезонные овощи идут, огурцы, помидоры, сезонные салаты. Сезонлы салатларны предприятие кунаклары да тотып карады, яңалыкларга да бәя бирелде. Укучыларның әти-әниләре һәм мәктәп директорлары әйтүенчә, менюлар төрле генә түгел, бик тәмле дә. В целом, пока я довольна то, что я увидела. Теперь сегодня я успокоилась. Питание разнообразное. Оно из качественных продуктов, что меня очень сильно успокоило. Все подробно объяснила. В принципе, очень объемная, скажем так, и интересная экскурсия была. Мы давно сотрудничаем с КУП «Школьное питание», поэтому мы очень хотим, чтобы наши дети кушали вкусно, безопасно. Бәяләргә килгәндә әлеге барысы да үзгәрешсез кала. Комбинат хезмәткәрләре билгеләп үткәнчә, яңа уку елының 1нче ярты еллыгында мәктәптә туклануга бәяләр күтәрелмәячәк. Лилия Гатина, Христина Балабанова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Бывают моменты, которые нельзя упускать. Откройте вклад до 1 октября в Акбарсбанке и выиграйте повышенную ставку 20% годовых. Подробнее на akbars.ru. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 12 по 17 сентября. ТЦ «Грин», 1 этаж. Требуются уборщики и дворники. Зарплата 66 тысяч рублей. Телефон 8 916 598 64 90.